тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Сайфетдинова Мәрьям Зәкәрия кызы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны кияве Илдар, кызы Гөлфия, оныгы Закир, кызы Гүзәлия, кияве Марат, оныклары Венера һәм Алмаз, кызы Кадрия, кияве Дима, оныгы Тимур котлыйлар. Бүген иртә белән миллион төрле сүзләр, теләкләр актарып сиңа эзләдегән кәй. Күп әйтәсе килә. Ләкин барысы да алар сиңа карата фәрештәбез бик аз булып тоела безгә. Безнең җылы канатлы кышыбыз, газиз әнкәебез 60 ел элек Югары Терешка авылында дөньяга килгән. Гади авыл баласы булып туып, ул бик акыллы, тырыш бала булып үсә. 1980 елны әткәебезне очратып, күрше авылга Урта Терешкага кияүгә чыга. Гомере буе аның хезмәттә уза. Бер генә көндә ул кемнәндер ярдәм көтми, бар нәрсәне үз тырышлыгы белән табарга өйрәнә. Аның өчен без 3 татлы алмасы олы максат булып торабыз. Бар затыбыз да булсын, игътибарсыз калдырмыйм дип, ул көн-төн безнең өчен янып көйеп яши. Балалар бакчасында, мәктәптә дә пешекче булып эшли. Колхозлар таркалгач Новокуйбышевск шәһәренә күчеп китә. Ят шәһәрдә дә ул каушап калмый. Бик тиз ара үзенә эш табып хезмәт итә башлый. Анда да, Мәскәү шәһәрендә дә ул намуслы хезмәте өчен тик рәхмәт сүзләре ишетә. Хәтта күп санлы грамоталар иясе дә була. Гомере буе алар әти белән бер-берсенә терәк булдылар. Кызганычка каршы, май аенда әткәебезне парализовать итте. Ләкин әниебез бирешми. Ул бер ялгыз әткәебезне яратып карый, аңа тиешле тәрбия бирә. Гомердә дә ардым дими, яисә миңа авыр дип әйтми. Без әнине алтын кеше дияр идек. Кулыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Бик тәмле итеп аш-сулар пешерә. Ыныклары инде әбиләрен үлеп яраталар. Үзе дә әбиләре аларга гел тәмнюшкалар алып, күңелләрен күрә. Әнкәй, сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Өз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс. Авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмен көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала онык һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә бар туган дусларын тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Мәрьям Зәкәриевна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә шәшми-түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз. Ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз. Исән сау йөрәк исән,
Сезгә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, катлы